Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы еш кына грантлар бәйгесе игълан итә. Быел Шәмәрдәндәге яшьләр үзәге грант тоткан. Шәршәмбе көнне Кызылмиша авылында урнашкан сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Саба мәктәп-интернатында әлеге үзәк хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган мастер-класс үтте. Тулырак чираттагы хәбәрдә. Яшьлек яшьләр үзәгенең мөмкинлекләр дөньясы проекты грантлар бәйгесендә 900 меңгә якын акча аткан. Әлеге проект кысаларында мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен мастер-класслар каралган. Аларны теге яки бу өлкәдә тәҗрибәләре булган чын профессионаллар үткәрә. Кызылмиша авылында урнашкан сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Саба мәктәп-интернатында узган чираттагысы фотога төшерүгә багышланган иде. 7 ел бу өлкәдә шөгыльләнүче Әдилә Халилова балаларны сүрәткә төшерү серләре белән таныштырды. Оннары алар үзләре дә сыйныфташларын фотога төшереп карады. Безнең менә фотоаппарат тора берничә өлештән. Ул безнең менә бу фотоаппарат үзе безнең атала тушка дип, менә монысы безнең объектив дип. Күргәнегезчә объективлар була төрле, бар менә шундый зурлары, бар менә шундый бәләкәйләре. Шулай ук без карточка төшергәндә кулланабыз, менә шундый әгәрдәгән помещение бүлмәләрдә караңгы икән инде кулланабыз шундый вспышкалар. Алар безгә бүлмәне яктыртырга ярдәм итәләр. Һәрбер әйбернең кагыйдәсе булган шикелле, карточкага төшерүнең кагыйдәләре бар. Менә мин сезгә алып килдем самый кирәкле основной кагыйдәләрне. Бу безнең правила симметрии. Күргәнегезчә менә монда безнең картинка бүленгән 2 өлешкә, һәм алар икесе дә нәкъ бер үк төсле. Бу кадрда тоже менә бу кыз уртада тора, һәм аның 2 ягы да бер төсле. Мастер-класслар балаларның вак моторика сәләтен үстерү, кызыксынуларын арттыру максатын күздә тота. Мәктәп-интернатның тәрбияшләре буенча директор урынбасары Наилә Әхмәтвәлиева 2нче ел эшләп килүче проектның балаларга уңай йогынты ясавы хакында әйтте. Яшьлек хезмәткәрләре безгә килеп төрле мастер-класслар үткәрәләр даими рәвештә. Укучыларыбызга бу эш бик ошый. Алар инде безнең волонтерларны, хезмәткәрләрне көтеп алалар. Бу мастер-класслар укучыларда иҗади сәләтләрне үстерергә, аларның кул моторикасын үстерергә зур әһәмияткә ия. Һәм без инде алар килүгә шулай ук үзебездә бик шат һәм алдагы елларда да инде бу эшчәнлек дәвам итәр дип уйлыйбыз. Инде яшьләр оешмасына алга таба да уңышлар һәм яңа грантларда туларын көтеп калабыз. Алар инде менә шушы мастер-класстан алган йогынтылар белән илһамланып йөриләр, үзләренең кичерешләрен безгә сөйлиләр һәм инде куана, шатлана безгә һәрберсе үзенең эшен күрсәтә. Күбесе шушы мастер-класста эшләгән хезмәтләрне инде әниләренә, өйләренә алып кайтып китә. Психолог Алина Нугманова укучылар белән кызыклы шөгыль уздырды. Биредә балаларга бер-берсе белән аралашу, бердәмлек хисен тою мөмкинлеге тудырылды. Дусларча атмосферада узган шөгыль көн буена җитәрлек яхшы кәеф бүләк итте. Мондый мастер-классларны Шәмәрдәндә яшәүче мөмкинлекләре шикле балалар өчен дә үткәрәбез ди яшьләр белән эшләү белгече Алиса Гомәрова. Мастер-класслар безнең төрле кул эшләренә багышлана. Без инде моны сәламәтлеге шикле балаларны төрле яклап бүтән мөмкинлекләрендә ачыр өчен һәм аларга киләчәктә нинди бер профессия алганда ярдәм итү максатыннан эшләдек. Моңа кадәр инде безнең иң беренче мастер-класс булды кул эшләре тегү. Без инде бәләкәй генә уенчыклар тектек. Моңа инде балалар бик ошатып, үзләренә шушы уенчык бүләккә каласын белеп, бик теләп башкардылар. Шулай ук инде 3D антистресс картина дип атала инде ул картина буядык. Шулай бик мавыктыргыч, аларның инде төрле төсләрне үзләренчә күрүе, һәрбер картина үзенчә матур килеп чыкты. Чөнки алар аны һәрберсе үзенчә төс биреп, үзенчә ясадылар. Бер проект 2гә бүленгән иде. Без аның беренче өлешендә Саба районында Әйдә шаярт татар КВН лигасының зона фестивален үткәрдек. Һәм инде менә икенче өлешендә без сәламәтлеге шикле балалар өчен мастер-класс үткәрәбез. Яшьлек яшьләр үзәге хезмәткәрләре алып килгән матур футболкалар, блокнот, ручкалар да балаларның күңелләренә хуш килде. Мастер-класс барышында төшерелгән фотолар укучыларга өләшенде. Алга таба әле балчыктан савыт-саба әвәләү буенча да мастер-класс үткәрү күздә тотыла.